Сәлем, бүгін 29 август һәм біз Қобан бойында Пішен базары фестивалінде. Фестиваль елдағыша 2 күн дәвамында узачак һәм программа қысаларында татар теле һәм мәдәниятенә бәйле лекциялар, фотозона, остахана, балалар мәйданчыгы, тире, заманча музыка һәм тагын бик күп кызыклы әйберләр булачак. Күп сөйләмим, киттек. Сәлем, Зөһрә, син фотор киенгәнсең. Син монда нишләп йөрисең? Үзем дә белмим. Һәр ел саен Пішен базарында нишләп йөрим дип уйлыйм. Чөнки кунак буларак карыйсым килә. Шундыктан һәр ел саен оештыруда катнашкач кызык. Biz farklı yerlere, samavlarlarda kaynalar şeyler, böyle marketlerde katlaşırız. Siz кайчаннан бери шөгыльләнәсез инде моның белән? Пішен базары безнең крафт şeyini башлап җибәрергә бер этәргеч булды. 2013 елдан бeri үткәргән Пішен базарында biz чыктык 2013-тә һәм анда башка шишмә суы саттык. Аннан соң күчтек инде самавар şeyine. Инде хәзер үзебез пакетларга җыеп утырып крафт şey әзерлибез. Пішен базарына нинди хис-кичерешләр белән киләсез? Ой, бик шатланып киләм. Тукайыбызны искә алам. Бәләкәй Апошын сатып йөргәннәр бит инде искә алам. Тукайыбызны искә алам бигрәк. Яратып киләм һәр елны, 3нче ел, 4нче ел, наверное, киләм уже. 3нче ел. Сез димәк монда 3 ел рәттән шулай матур итеп киенеп. Әйе, менә халкыма, милләтемә киемен күрсәтергә телим. Мин Уфада шулай йөрдем 30 ел көрәшеп йөрдем милләтем өчен, телем өчен, динем өчен. Шулай Уфада көрәшеп йөрдем. Менә хәзер 4 ел монда торам. 4нче, 3нче мәртәбә монда чыгам инде. Бик шатланып чыгам. Киемемне күрсәтергә халкыма. Менә күптән түгел генә син балаларга нәрсәдер эшләргә өйрәтә идең. Нәрсә иде? Балаларга инде ул былтыр быел иң актуаль булган әйберләрнең берсе ул слайм. Балаларга үй шартларында ничек слайм ясарга кирәклеген аңлаттым. Анда бик гади әйберләр бар инде. Бездә сайтта турында язылган, кирип кызыксынып карасагыз. Һәм инде бүтәнесе яратып карады, пешераны бетә-бетә бергәләшеп эшләдек. Сиңа Пішен базарында иң ошаган әйбер нәрсә? Иң ошаган әйбер ул берсен әйткәндә, менә самоизоляция шартланышы һәр инде Руш әйткән, наконец-то без инде кешеләр белән җыелышып, күрешеп, аралашып, күңел ачулар белән мәгънәм ошаганы шул булды. Сез ничәнче тапкыр инде Пішен базарында? Менә Пішен базарында 3нче ел рәттән катнашабыз инде без. Елдан-ел матурлана, халык күбрәк йөри, шушындый татар рухлы, шундый сихри бер дөнья инде ул. Пішен базарын бик сагынып көтеп алабыз. Ай сайын булса да без килергә әзер. Сез дизайн маркетка килдегез инде монда. Нәрсә тәкъдим итәсез? Без үзебез инде менә тәрәзә йөзекләре, урам исемнәре кулдан кисеп, төсле калайдан ясыйбыз. Һәр берсен үзебезнең шушы татар милли бизәкләрен кулланып, тәрәзә йөзекләре, почта тартмалары менә кулдан нәрсә ясап була, халык сорый, евроштакетниклар бөтен әйберләрне ясыйбыз. Мин чәй сатучы. Чәй сатучы. Шөпрәле якларыннан килдем чәй сатырга. Илмас. Сез Исмим Камиля. Минем бакчада үскән алмаларны сатам. Сез кайсы гасырдан монда? Мин 20нче гасыр. Сәлем, Ясмина. Сәмсез. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт, сезнеке. Безнеке дә шәп. Син нәрсә ясадың монда әле генә? Печеньканы украшать иттек. Сез бу шундый печеньены төрле әйберләр белән бизисез синдәйме? Син Пішен базарында беренче тапкырмы? Әллә башка елларында килгәнең бар идеме? Беренче тапкыр. Сиңа ошыймы монда? Әйе. Нәрсә аеруча ошый сиңа? Монда бик матур, бик кызык, монда бик интересно. Ә безнең репортаж шуның белән тәмам, әмма Пішен базары әле дәвам итә һәм 30 август көнне иртәгә дә әле ул шаулап, гөрләп дәвам итәчәк. Исән бул. Татар теле һәм мәдәният.